Белем алмаса, ул оның уйлау көче дүрт мәртәбә кимрәк була. Аның турында Фоат әйтте. Менә Фоат э, Ганиев инде ул да. Менә э, аны телевизордан әйткәннән соң кабат, по-моему, аны ачуландылар да бугай инде. Аны американцы доказали. Действительно, хәзер безнең менә Такташ та килми нидән, Тамбовтан, Җәлил дә юк Оренбургтан, алар да татар мәктәпләрен яптылар, бернинди писательләр шуннан килми. Менә әгәр дә без татар телендә укытмасак, ата-аналар э, аңламый аны, әгәр ан үз ана телендә укымаса, баласы аның дүрт мәртәбә ну, тилерәк була дип әйтик инде. Аңгырарак. Аңгырарак була. Менә мин университетка кергән вакытта ике сүз белә идем, вот так дигән сүз. Башка бер сүз белмим урысча. Менә без 25 кеше укыдык, 25 кеше бетердек. Бөтенесе провалили. Мин ни разу даже өчле дә алмадым. Математиканы белгән кеше татарча белем ул. Татарча булса, урысча бирелә инде аннан соң. Шуңа күрә ата-аналарны тәрбияләргә кирәк беренче чиратта.